Татар мультфильм белем бирү максатыннан төшерелгән Татарстан гасыры халык анимацион проектын тәкъдим итә. Ул ТССР төзелүгә 100 ел тулу уңаеннан һәм Татарстан Республикасы хөкүмәте ярдәме белән тормышка ашырылды. Мультфильмны эшләүчеләр республикабызның 43 районында, Казанның 5 районында, Ярчалының 3 районында булдылар. Балалар белән очраштылар. Татарстан тарихына багышланган дәресләр һәм анимация буенча мастер-класслар үткәрделәр. Нәтиҗәдә конкурска 30 000 бала җәлеп ителде. Ярты меңнән артык шигырь, 2000 ярымнан артык рәсем килде. Һәм аларның барысы да яраткан республикабызның, районнарның герблары турында. Үз ватаныгызны яратыгыз, аның тарихын өйрәнегез һәм республикабыз балалары ясаган Татарстан гасыры мультфильмын карагыз. Йөз еллык тарихың бар, Татарстаным синең. Югары баскычында торасың Россияның. Танылдың Татарстан тынычлык иле булып, китмиләр башка читкә, урнашкач сиңа килеп. Синең үз гербың да бар, канатлы барс белән. Якын, ерак илләрдә сине хәзер беләләр. Яшел төс, яз билгесе. Агы исә чисталык. Алга карап гомер итә, көчле һәм гадел халык. Район, шәһәр герблары булганын да беләбез. Ни аңлатканын аларның әйдәгез өйрәнәбез. Алып баручыларыбыз Геральдика Гераны һәм татарларның милли символы лаләне каршалыгыз. Хәерле көн, дуслар! Тарихи һәм фәнни герблар дөньясына рәхим итегез. Мин гербларда әкиятләр һәм легендалар бар дип уйлыйм. Әкиятләр? Геральдик ул түгел һәм борынгы фән бит. Хакыйкать, бары тик хакыйкать кенә. Димәк, ачыклык кертергә кирәк. Безгә үз районнарының гербларын данлаган яшь рәссамнар һәм шагыйрьләр ярдәм итәр. Алай булгач, дәресебезне башлыйк. Сәяхәтне дисәк, яхшырак булыр кебек. Менә, җилкәнле кимә дә бар икән. Карап төзи күптән яшел үзән, сәүдәсе гөрләп бара. Ак җилкәнле көймә ладья дулкыннарда чайкала. Еланнар уралган чүкеш сөйли шулар хакында. Уңган халык яши монда, яшеллек кочагында. Ладья шахмат фигурасы бит ул. Ә рәсемдә кимә ясалган. Лодка, ягъни кимә дигән сүздән килеп чыккан. Геральдикада кимә, алга бару билгесе. Шулай шул. Халыкларның аралашу билгесе дә әле ул. Кимәләр башка гербларда да бармы соң? Бар, әлбәттә. Әнә, Ярчаллы шәһәре гербына кара әле. Җилкәннәре киерелгән ишкәкле көймә безнең. Зур хезмәттә КамАЗ тезеп, көнебез үтә безнең. Гаилә учагын саклый, хатын-кыз ил көзгесе. Яктылыкка алга бара Татарстан инҗесе. Әйт әле, Геральдика, гербта елга сүрәте булса, бу анда балык та бар дигән сүзме? Әлбәттә шулай. Татарстанда балык үрчетү белән инде бик күптәннән шөгыльләнәләр. Алтын көймә йөзеп бара, көмештәй чиста суда. Балыклар үрчетү белән шөгыльләнәләр монда. Намус белән көн күрәләр лаеш киңлекләрендә. Куйбышев су саклагычы буйлап узучы җирдә. Менә тагын балык, зәңгәр тимгелле. Чуар балык дип атала да инде ул. Биек таулары белән дан казанган Бөгелмә, матур, гүзәл бер район Татарстан җирендә. Тарихи ядкәрләргә игътибарны күп бирә. Сөйли шулар хакында гербындагы гүмбәздә. Нинди матур район! Әйдә тагын балыклар карыйк әле. Мин аларны бик яратам.
балык бистәсе дип аңа юка әйтмиләр. Халкы балык тотып яши, җәтмә бәйлиләр. Яш нуры уйный шелтәр бизектә. Районга булган мәхәббәт һәршат йөрәктә. Бу шуртан балык Шушма елгасында йөзә. Димәк, без Яңа Шишмә районында. Шуртан балык уйнаклап, йөзә Шушма суында. Саклык һәм муллык билгесе ул районның гербында. Сөрүле солдатлар торган кайчандыр бу җирләрдә. Саклар өчен җир суларны читтән яулар килгәндә. Сөрүле солдатлар? Кызык. Олар ил чигендә торучылар кебек үз кырларын саклаганга шулай аталганнармы? Шулайрак, тик алар чынлап та сугышчы булганнар. Аларга җир бүлеп биргәннәр, монда иген дә иккәннәр һәм сакта да торганнар. Гербка кылыч һәм ныгытма дивары шуңа күрә ясалганмы? Һәм шуртан саклык, уяулык билгесе. Бу гербта хәтта 5 балык. Әйе, тик син игътибар ит, шәһәр кимәлләр үстенә салынган. Утрауда калкып чыккан тиз арада бер шәһәр. Салда алып килгәннәр бер дигән агач өйләр. Гербтагы алабуга ул бәйсезлек билгесе. Һәм зөядәге халыкның табышы, сөенеше. Менә сиңа елга буйлап тулы бер шәһәр алып килгәннәр. Өйләр, ширкәүләр һәм ныгытма. Элекке заманда ныгытмалар шик саклар өчен генә кирәк булган. Әнә, теге гербны кара әле. Кашкарыйлар, алтын башаклар, авыл хуҗалыгы билгесе. Сары, яшел, көмештәй төсләр, дуслык, хөрмәт, яшәү үлгесе. Борынгы ханнар да үз иткән, Казан арты Арча җирләрен. Ышанычлы урын булган ул, саклар өчен газиз илләрен. Бигрәк матур ныгытма. Геральдикада ныгытмалар һәм рыцарьлар яшь очрый. Бу кызыл гербтагы кебекме? Әйе, бу рыцарьларның бәйге сөңгеләре. Кызыл җирлек, ак дулкыннар, Татыш район гербында. Батырлар илен саклаган, сөңге булган кулында. Көчле ирләр, матур кызлар безнең Татыш җирендә. Гаҗәеп матур буяклар елның һәр мизгелендә. Әнә кара, анда тагын бер ныгытма. Спас районы гербына ясалган бу манара. Бөек Болгар иленең хәлләрен сөйләп тора. Бетми әле, яңара, яшеллек дәлил моңа. Хикмәтле, тыйнак халык булган электән монда. Теге таш диварга ябалак кунган. Бу да ныгытмамы? Ябалак, хикмәтлелек һәм уяулык билгесе. Бу гербта ул шикне саклый. Кунак килсә, капка һәрчак ачык. Тик дошманга урын юк монда. Калын дивар һәм уяу ябалак. Район именлеге сагында. Ябалак ошый миңа, акыллы һәм зирәк, нәкъ минем кебек. Миңа акчарлак ошый. Акчарлак? Димәк, якында гына елга булырга тиеш. Кама тамагына. Рәхим ит. Утыра Кама тамагы табигать кочагында. Идел, Кама елгалары кушылган бу урында. Акчарлаклар канат кага, зәңгәр су өсләрендә. Яр буендагы биек тау, Лабачта, нәкъ биредә. Кара син аны, менә сиңа мә, нинди гүзәллек. Тыңлале. Тургай сайрый. Кояшны беренче булып күрәләр Ютазыда. Сабан тургайдай тырыш кешеләр яши монда. Тыйнаклыкны мактыйлар, курыкмыйлар бер эштән. Гырыф гадәткә мәхәббәт тәрбияләнә яшьтән. Булар күгәрченнәрме? Әйе, бу эш күгәрчен, эш халыкның татар, рус һәм чуашларның дуслык, туганлык билгесе.
Кояш тирәли әйләнә, канат җәеп, 3 аккош, татар, рус һәм чуаш халкы Аксубайда яши дус. Нефть таба, иге-нигә, терлек үрчетә алар. Яшьләргә игътибар бирә, үткәнне онытмыйлар. Ә син Татарстанның иң биек ноктасы Чатыртауда икәнен беләсеңме? Әлбәттә, аның биеклеге 321 метр. Монда тагын бер кош. Бу бит сакчы лачын. Һәм ул беләсең килсә, алдағы гербта сурәтләнгән. Чатыр тауны иңләп очкан лачын. Омтылыш һәм ирек билгесе. Нефтчеләр яшәгән районның гөрләп бара тормышы эше. Әнә тагын кошлар, булары шәүлегәннәр. Һәм алар алтын. Халкулыкта алтын көлтә, тасма булып елга сузылган, кояшка омтыла шәүлегән. Бу җирләр Апас дип аталган. Тагын кышчык. Һәм шундый матур кызыл тукран. Эшчән кош кызыл тукран, агач башына кунган. Алабуга гербының төп фигурасы булган. Бу кош безгә аңлата, халык хикмәтле монда. Явызлык яратмыйлар, сөйләмиләр сафсата. Алабуга гербында аллегорик рәвештә яхшылыкның явызлыкка каршы көрәше күрсәтелгән. Тукта. Аллегория турында үзем сөйлим. Тукран 3 сөючәнлек, ару талуны белмәү, нык тору билгесе. Әнә, кара, теге гербта тагын лачын. Ак ташлы биек ярда карашын ерак төбәп. Зур лачын уяу тора, нидер әйтергә теләп. Килегез сез, күрегез безнең таулы якларны. Тарихның һәр чорында үз иткәннәр Русланны. Кызык кош булашын, көчле, кыю. Сүз уңайыннан Татарстанда сандугачлар да күп әле. Геральдикада сандугач талант, җырга осталык, чисталык билгесе. Гади итеп әйткәндә, ул татар халкына хас булган моң билгесе. Сандугач сайрый эздереп Сарман тугайларында. Игенчеләр, нефтчеләр хезмәт куя бу җирдә. Җырмынга гашыйк җаннар китмичә моннан һич тә. Сандугачка кушылып мактыйк илен кич иртә. Бу тагын лачынмы? Бу лачыннар семьялыгының иң эре кошы, Шыңкар дип атала. Уңган, тырыш халык яши. Минзәле районында. Шыңкар һәрчак уяу тора, намус, виждан сагында. Син Татарстан районнары гербларында кошлар күп булуын искәрдеңме? Әлбәттә, лачыннар, сандугачлар, шәүлегәннәр, күгәрченнәр. Статистика буенча, хәзерге вакытта гербларның 3тән 1/3-нән күбрәгендә кошлар ясалган. Ой, кор әле, бу гербта алтын әтәч, нәкъ әкияттәгечә. Һөнәрчелек ягы булган Питрәч. Сәүдәгәрләр күп килгәннәр монда. Затлы чәшке, чүлмәк, ашлык, әтәч юкка түгел район гербында. Әйе, чәшке шулай ук саклык һәм хайваннар дөньясының бай булуы билгесе дә. Алай булгач, киләсе гербтагы аюның нәрсә аңлатканын да әйтеп бир инде. Ул урманның хуҗасы, сак һәм осталык билгесе. Кор әле, ул балта тоткан. Ник дисеңме? Чөнки биредәге балта осталары бик шәп агач йортлар төзегәннәр. Аларның даны тирә якларга да таралган. Аңлашылды. Кышлардан хайваннарга күчәбезме? Кулына балта алса, балтач остасы, озак үтми, әзер була аның бурасы. Аюдай көчле затлар яши биредә, табигатькә зур мәхәббәт сакланган җирдә. Ай-яй,
Бу нинди сәер җанвар тагын? Менә монда син башта шигырь тыңла. Алтын багана башына 7 сөлге бәйләнгән. Сабантуй күп милләтләрнең бәйрәменә әйләнгән. Хуҗа булган бу якларга леопард арысланы. Иген игеп көн күрәләр, ирләрнең асыллары. Леопард арысланы? Андый хайваннар буламыни? Геральдикада арысланнар күп очрый үзе. Менә мондыйларын бер аягын алга сузып, өч аягында торганнарын леопард арысланы дип йөртәләр. Бу ат та сәер исем белән атала аламы? Бу ат ул нурлы ат. Нурлы ат чаба, ялын җилләр тарый, алтын башаклар кояшта балкый. Халкың горурлана синең белән нурлат. Юкка гына сиңа бирелмәгән бу ат. Нурлы, бигрәк матур. Менә бу гербта поши һәм ул шәмәхә? Шәмәхәт түгел, җитте кызыл төс хакимлек символы. 7 кызыл алтын мөгезле поши? Әйе, поши бәйсезлек символы. Булгар иле шәһәре билләр булган бу җирдә. Камар ягы шик буе киртәсе булган диләр. Шул турыда хәбәр итә аркылы ауган чыршы. Ирек бәйсезлек билгесе алтын мөгезле поши. Пошиның агач аударуы әдәпсезлек булып тоелмыймы сиңа? Пошиның монда бер гаебе дә юк. Ауган чыршы кама аръягы шик буе киртәләре билгесе. Шик куюның сәер усулы. Геральдикада агачлар еш очрый һәм төрле мәгънә бирә. Туры килеп тора бит. Түбән Кама районы гербына да бик матур нарат ясалган. Елга исемен биргәннәр безнең Түбән Камага. 3 су саклагыч төзелгән мул сулы бу елгада шәһәр һәм авыллар аннан энергия алалар. Яктылыкны яраталар, олылар һәм балалар. Табигать искиткеч монда. Түбән Кама районы Россиянең иң эре нефть химиясе үзәге дә ул. Гербына карасаң, курорт районы диярсең. Монда табигатькә зур игътибар бирелә. Урманнарны, елгаларны, хайваннарны һәм кошларны саклыйлар. Әйе, агачлар җирнең үпкәсе. Әнә теге гербтагы имән нәрсә аңлата икән? Болытка таба югары үрләгән имән. Хайбыш нәселе хәтердә һәрвакыт исән. Аның исеме бирелгән бу гүзәл җиргә. Төрле милләт кешеләре яшиләр бергә. Болытка таба үрләгән. Матур. Кем ул хайбыш? Кайчандыр биредә Хайбыш исемле кеше яшәгән. Аның 3 улы булган. Шуңа күрә гербтагы имән 3 тармаклы, аның ябалдашы картадагы район формасында. Кара, монда чыршы да бар. Әйтерсең лә яңа ел чыршысы. Бизәп тә җибәрсәң, менә дигән. Чыршы, Нарат урманы, Бусаба ягы, Шишмә, Инеш елгасы, мул сулы аның. Шиксез иген кырлары, алтын башаклар. Кабат килсәк тә бире, каршы алырлар. Геральдикада һәр төснең аңлатмасы бар. Мәсәлән, алтын төсе дәрәҗә, көч, куәт, ышанычлылык, байлык, киң күңеллелек билгесе. Кайчак бу төс башка, иң мөһим алтынны аңлата. Хәзер әйтәм, икмәк, шулай бит. Дөрес, икмәк, иген кырлары, ашлык берләштереп әйткәндә игенчелек. Теге гербта зур бер көлтә ясалган. Алтын башаклар һәм кызыл пута. Матурлыкны, батырлыкны, бергәлекне аңлата. Иген игеп көн күрә, халык монда бик тырыш. Киң күңелле кешеләр яши синдә мамадыш. Менә тагын иген башаклары. Игътибар ит әле, анда көмеш тиргәк тә бар. Әйе, бу зирәклек, мәгърифәт билгесе. Буа диләр безнең якны.
Булган ул ханлык шиге, игенче, шагыйрь, рәссамның торган, яраткан җире. Кемнәрдән саклаганнарсың монда? 500 ел элек бу якларда шик буе киртәләре булган. Ныгытмалар торган. Алар шикне күчмә кабиләләр явыннан саклаганнар. Уйлап кына кара. Хәзер республика Россиянең уртасында тора, ә кайчандыр илнең шиге шушында булган. Әйдә, хәзер республикабызның көн чыгышына юнәлик. Кояш нурларын беренче актанышта күрәләр. Шуңа күрә кешеләре һәр эшкә өлгерәләр. Кырда игелгән икмәкне итмиләр әрәм-шәрәм. Дус, тату яшәгән җирдә була тынычлык сәлам. Кояшны беренче булып күрәләр, иртүк торалар һәм бар эшкә дә өлгерәләр. Әйе, эш сөючәнлек безнең республикада яшәүче халыкларга хас сыйфат. Киләсе гербта сурәтләнгән үлчәү нәрсә турында сөйли? Ярминкәләр гөрләп торган Теләше авылында. Гербтагы үлчәү сөйли безгә шулар хакында. Алтын Урда чорында ук яшәгән монда халык. Иген игеп көн күргәннәр, аларга хас уңганлык. Үлчәү Теләше районының элеккеге бөеклеге һәм хәзерге үсеш мөмкинлекләре турында сөйли. Элеккеге бөеклек тарих хакындамы бу? Әйе, бай тарихлы археологик эзләнүләр алып барылган башка урыннарда бар. Менә, тыңла әле. Биектау башында алтын казан, ханлык җирләре монда булган. Төрле милләтләр бергә дус яши, үткәнне барлап, тырышып эшли. Бу Биектау районы. Менә нәкъ шушы урында борынгы шәһәр иске Казан булган. Фән буларак геральдика киез итекләр турында нәрсәләр сөйли? Мин ялгышмасам, андый герб дөньяда бер генә. Киез итек, металл савыт-саба, күпләп җитештерә Кукмара. Заман белән бергә атлаганга, даны еракларга тарала. Әйе, Кукмара киез итекләрен бөтен Россиядә беләләр. Ә бу нинди чиләк тагын? Чиләк түгел ул, ә икмәк үлчәме. Элеккеге заманда ашлыкны шуның белән үлчәгәннәр. Гербта ул Чистайның Россиядә икмәк сәүдәсенә керткән мөһим өлешен дәлилли. Икмәкле район Чистай. Исеме Чиста кырдан. Горур, тәвәккәл, кыю һәм төгәл халык монда. Безнең республикада игенчелек бик тә киң таралган. Әнә, тагын икмәк. Әйе шул. Күмәш районының аграр юнәлештә алга баруын аңлата. Шигүле сөлгенең бизәкләренә игътибар итсин. Татар һәм чуаш халыкларының бизәкләре төшерелгән аңа. Әфәрин, менә герб үзе дә. Татар, чуаш, күрше булып яшиләр Чүпрәледә. Кунак килсә, каршылыйлар түгәрәк күмәш берлә. Бер-берсеннән өйрәнәләр гореф-гадәтләрендә. Дуслыклары күренеп тора шиккән матур сөлгедә. Әтеге гербта тагын кояш күренә. Баулы икмәк үстерә, кара алтын чыгара. Татарстан белән Рәсәй бердәмлектә юл яра. Кояш чыга нурланып, биек таулар артыннан. Бу җир республиканың көньяк-көнбатышында. Татарстанда нефть чыгару икътисад үсеше өчен бик мөһим. Беләсеңме? Нефтьне элек кара май дип йөрткәннәр. Нефтчеләр ягы диеп, беләләр сине, Әлмәт. Кара алтын табучы, кешеләрең бик әйбәт. Җир мае фонтан кебек атып тора, кимеми. Мактанышы син, Әлмәт, Татарстан иленең. Карәле, нинди зур нефть фонтаны. Минем ондыйны күргәнем юк иде әле. Танылган Ромашкина чыганагы нәкъ менә биредә бит инде. Еракка илтүче юллар кисешкән җирдә.
80 еллап вакыт менә, нефть табыла. Милли гореф-гадәтләр саклана монда. Шуңа да мактау сүзләре әйтергә була. Ай-яй, бигрәк матур герб, француз корольләренеке диярсең. Әйе, тарихы кызыклы аның. Анда Менделеевларның нәсел гербе элементлары кулланылган. Син Менделеевның кем икәнлеген беләсеңме? Әлбәттә, ул химик элементлар таблицасын төзегән зур галим. Дмитрий Иванович истәлегенә шәһәрне дә Менделеевск дип атаганнар. Дилеев районы Кама буенда. Галим исеме бирелгән аңа. Табигый байлык мул булган җирдә фәнни ачышлар гел булып тора. Әйе, бездә танылган кешеләр күп. Шагыйрьләр, язучылар, артистлар, галимнәр. Шулай шул. Әнә теге гербка кара әле. Әйе, төшендем. Бу кагаз тиргәк һәм каз каурые. Нәкъ шулай. Алар районның бай рухи һәм мәдәни традицияләре турында сөйлиләр. Зәй районы кояш кебек мул яктылык тарата. Язучылар һәм шагыйрьләр туган ягын ярата. Гербтагы алтын тамга тарихка ишарәли. Саклый белсәләр бай мирас озакка җитәр әле. Менә каз каурые сурәтләнгән тагын бер герб. Сибгат Хаким һәм Мәрҗани үзе этнә суын эчеп үскәннәр. Мәдәният, телне үстерүгә гаять тә зур өлеш керткәннәр. Мондый танылган кешеләрнең исемнәре миңа моң булып ишетелә. Бу нәкъ шулай да. Мөслим районы гербы үзенең музыкаллыгы белән башкалардан аерылып тора. Курай моңы тарала ямле ык буйларына. Барып җитәр бу көйләр милләт ул кызларына. Мирас булыр шулай ук табигать байлыклары, чишмәләр, елга, күлләр, басу, иген кырлары. Обау, гербка кеше ясаганнар. Алай ярыймыни? Ярый әлбәттә. Бигрәк тә җайдакларны ясау киң таралган. Мәскәү гербындагы кебекме? Әйе, андыйлар безнең республикада да бар. Алга чаба юртак, өстендә җайдак. Зур уңышлар яулау, аның теләге. Татарстан дигән зәңгәр күк йөзендә йолдыздай балкырга дили әгерҗе. Менә тагын бер җайдак. Җайдак кына түгел бу, чын сугышчы. Тарих аша килеп, алып батыр көбәк киемен кигән, һәм җитез атка атланып, илен сакларга килгән. Болгар бабалардан мирас булып, калган әлеге җирләр, югалтмас үз кыйммәтләрен, күп буынырга җитәр. Ни генә юк бу гербларда. Мөгаен, табигатьтәге һәр нәрсәне гербка куярга буладыр. Табигатьтә булган әйберләр генә түгел. Гербларда киятизатлар, грифоннар, сфинкслар, канатлы пегаслар һәм инде әлбәттә аждаһалар да бар. Казан гербындагы кебекме? Әлбәттә безнең танылган Зеланд. Татарстан башкаласы, борынгы гүзәл Казан. Сиңа атап күпме җырлар, риваятләр язылган. Синдә туган, синдә үскән, танылган зур шәхесләр. Башкалабыз данын яклап, кылган мактаулы эшләр. Мин геральдика шундый кызыклы фәндер дип уйламаганда идем. Мин табигый гүзәллекнең коры фактлардан кызыклырак була алуына төшендем. Без республикабызның барлык герблары турында да сөйләдекме соң? Без шәһәр, авыл, район үзәкләре герблары турында сөйләргә өлгермәдек. Алар бик күп һәм барысы да бик матур. Һәм һәр кайсының кызыклы тарихы бар.
Шулай да безнең республикабызның иң мөһим һәм әһәмиятле гербы бар. Каршы алыгыз! Канатлы ак барс! Татарстан Республикасы! Кара җиргә төшкән һәрбер төк була алтындай кырлар. Шәһәр авылларда аны ярата кеше зурлар. Гүзәл безнең торган җиребез, мирас булган ата-бабадан. Горурланып һәрдәм кабатлыйм, туган илем минем Татарстан. Кояш диске канатлы ак барс, гөл чәчкәләре бергә үрелгән. Ватан итеп сине сайладым, китә алмыйм хәзер бу җирдән. Юкка гына өем итмәдем, синдәй гүзәл җир юк дөньяда. Сихри моңга төренә күңел, алсу таңда кош сайраганыда. Мин биредә 100 елдан артык, ил сагында торам дивар күк. Туган илем гүзәл Татарстан, батырлар туа синдә күп. 100 елдан артык без биредә, мондадыр гомерлек түрәбез. Алда зур җиңүләр күренә, Татарстан, син туган җиребез. 100 еллык тарихың бар, Татарстан синең. Югары баскычында торасың, Россиянең. Танылдың Татарстан, тынычлык иле булып, китмиләр башка читкә, урнашкач сиңа килеп. Мин биредә 100 елдан артык, ил сагында торам дивар күк. Туган илем гүзәл Татарстан, батырлар туа синдә күп. 100 елдан артык без биредә, мондадыр гомерлек түрәбез. Алда зур җиңүләр күренә, Татарстан, син туган җиребез.